Дуслар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Исегезгә төшерәм, бездә кунакта Рафаэль, Дина Латиповлар һәм алар көрәшә, көрәшә, пешерешә, пешерешә. Кабак Эшнең яртысын да пешерәләр. инде Кабак бетерделәр пешерәләр. кебек. Аларны әйтеп узыйм әле, мин чакыру шуның хәтле экономично файдалы булды безгә. Ике кабактан Бер кабак. бер кабак калды, әйе. Бер 80 калды. Я, нәрсә эшлибез монда? Бу вакытта Рафаэль абый, син аңлат. Минем хә кушам мин менә бу итне. Бәрәң, бәрәңге белән кабакка кушам да, Так. хә сырны итә торам. Тукта, без аны кушабыз духовкага салырга бит, әйеме? Әйе. Менә син монда җыясыңмы аны? Шундай. Беләсең, бу кукмара табасының әйме бер җайлы ягы бар. Ага. Менә болай ычкынып, аны үзендә салырга була. Ну, әйдә, без аны формочкага салыйк. Менә белән сарыйк әле. Формага салып, Даже алай. тегеләй дә Үзең генә дә салып була. ди. Салыйк. Башта нәрсә эшлибез? Монда без Әйбәт, әйбәт. Матур. Динә апа инде үзенең профессиональ күзлегеннән карап, бездән Рафаэль абый икебездән көлеп. Әйе, яра яра Итаска, итаска Ит аска кирәк име? Ә бу Хәзер Ә безнеке Бутарга башкача. исәп бар имеем әле бу. Бутарга ки... Киңәш итмиме? Аска, конечно, ит кирәк иде өстенә. Ә, ярар, һә, бутыйбыз аны. Безнең ирләрчә булачак. Правильно, Рафаэль абый. Әйе, безгә нәрсә? Ит аста ни, өстә ни, пешсен ул иң мөһиме. Бутыйбыз аны. Иң мөһиме ит булсын, ул ансын монда алып куйбыз. Бутыйбыз. Рафаэль абый, әйдә үзең бутаен, яме. Бутый тор. Бутый тор әлегә. Артык измә түкәем. Измә, Рафаэль абый. Борылы. Динә апа, без реклама барышында алдык гөмбә. Гөмбәне кайнап торган суда пешекләдек. Бөтен гөмбәне дә алмадык, берничәне генә. Пешекләп алды да Динә апа, аннасын кире алып, менә болай турый да башлады. Ни өчен? Ни өчен? Нәрсә барны бит инде кулланырга кирәк. Динә апа, сезгә дә бу кирәк булачак. Әйе, кирәк булыр ул. Чөнки итнең теге беренче ние эшләнелде бит инде, әз генә кыздырып алдык. Хәзер итләрне тезеп куябыз да менә шунда. Өстенә хәзер гөмбә җәябез. Гөмбә өстенә сыр бар безнең, каймак бар. Сыр белән каймакны бутыйбыз да инде, өстенә җәябез дә тәмле иттереп, тагы әз генә тоз сибәрбез дә. Әзрәк кенә бер 10 минутка куеп алырбыз, тәмле генә иттереп. Бетте китте вәссәлам. Бетте китте вәссәлам. Аннары ботка пешерергә дидек бит инде кабак булгач. Ничек ашыйсыгыз килә ботканы? Тозлымы, әллә баллымы? Менә әгәр дә Динә апа, ничек җиңәсегез килә? Юк, менә монда хәзер бөтен әйбер бар. Әгәр дә хәзер баллы ботка пешерсәк, гизем белән, әйеме? Итне нормально. Тозлы ботканы болай да көн саен ашыйбыз инде. Әйдә баллы ботка Баллы ясыйк әле. ботка, баллы ботка. Ну, баллы боткага ит туры килми дими, гарнир була алмый. Ансы аерым ул. Ул аерым ризык, ансы аерым. Гарнир булмый, бу аерым. Борычтан, теге борыч кына, без просто овощилар гына да тушить итәбез дә. Ярай, ансын тормабыз. Давайте баллы ботка тек баллы ботка. Баллы ботка булгач инде Йөзем салабыз. Әгәр дә баллы ботка булмаса, овощной ботка ясаган булыр идек. Ярар, иткә безнең бәрәңге... баллы ботка. Нигә ярамасын инде? Ит ашарга ни, Рафаэль бирер әле бераз итле бәрәңгесен. Тормыш терәгез Рафаэль карап тора бәрәңгегә, иткә, ит аңа карап тора. Мәйтәм, нишләтергә икән моны дип. Юк, Динә безнең рецептны урлаган мәйтәм. Һәм менә без тоже сырны. Безгә сыр салмакчы бит, димә, Рафаэль абый. Өстенә каймак сыларга. Әйе, безнең безнең уйлар эчеп йөри инде каяндыр. Юк, безнеңчә кыланмакчы була. Бездә Нишлибез? файда әле. Хәзер сырны чыгарабыз. Рафаэль, юк, сыр чыгарганчы әле монда баштан сәдер сылыйлар. Я әчмәтән, каймак, я майонез. Шулай бит? Ә бәлкем сырдан соң? Сырдан соң да була. Майонез белән инде бутагыз да. Ну, сырны өскә салсаң инде. Әйдәгез башта нитегез, сыр белән майонезны, әй, каймак белән майонезны бутагыз да өстенә салыгыз, заливать итегез. Аннары өстеңнән бераздан соң гына салырсыз. Майонез. Каймак белән майонез була ул. Әйдә болай эшлибез, Рафаэль абый. Менә каймакны монда сал. Ага. Монда бута, сыла, сыр сал. Ярый, ясасаң да зыяны булмый аны. Ә бу вакытта Динә апаның итләре дип әйтик инде монда кундылар. Белмим сез инде. Әлеге савытка ашаганда беләсеңме, бер нәрсә дә ул кирәк турында. Я, Рафаэль абый, әйдә салыйк инде без тутырыйк. Әй, әйесенә сылыйбызмы? Сылыйк әле. Сылыйбыз да. Ә, шулай да Рафаэль абый сезгә бик еш әзерләргә туры киләме иде? Бик еш дип әйтеп булмый. Мин чөнки хатын-кызлар арасында үстем, хәзер дә хатын-кызлар ике кызым, хатыным. Шуңа күрә миңа кухняга килергә ашарга гына чакыралар. Әй, әй, әй. Ә, үз йортыгыз белән булгач, бәхетле. Әй, үз йортыгыз булгач, анда бит эшләргә дә кирәк. Эшлибез инде. Участок. Эшлибез. Печән чабырга, яисә брусчатка җәйдегез, нәрсә эшләдегез. Элек хыяллана дигән кешеләр инде күбрәк участок булсын булсын, моны үстерер, тегене үстерер дип. Сез дә хыялланасызмы? Чәчәк үстерәбез, чәчәк. Ахыры сез үзегез чәчәк үстерәсезме? Юк, димәк. Мин Сибүче. Янында тегене булышып йөрүче. Җырлап торучы. Ха? Булышып йөрүче. Юк, ниләр, мал-туар асрамыйсызмы? Мал-туар. Дип сорыйм әле. Мәче, эт. Юк, алар юк. Юк. Сарык, кәҗә. Алар юк әле. Әлегә кем белә? Тавыклар. Кем белә, киләчәктә бәлки булыр. Менә тавык белән әле берәү кызыктырып җибәрде. Әйе, тавыклар кызык тема ул. Ә, Дина апа, инде сөйләшеп алдык, әлеге дә баягы туйлар, мәҗлесләр, юбилейлар турында. Хәзер бит инде ул бәйрәмнәр индустриясе шуның хәтле нык алга атлады, нинди үсеш бар хәзер. Ә элеккеге заманнарда бит юк иде. Бөтенләй андый алып баручы, тамада дигән бер свидетель ялгышмасам бөтен эшне башкарып чыгар. Әйе. Әле алай булса, әле свидетель булса. Әйе. Әле нормальный свидетель табып булса. Свидетель. Мәсәлән, сезнең Үзе туйда игътибар исереп бирмәсә, китмәсә. исереп Әйе, китмәсә. үзе менә шулай, әйе, китмәсә. Хәзер туйлар күңелле. Хәзер ул теге ни бара, шундый бара. Шоу Гөр итеп, программа шоу итеп. Ләкин элеккеге туйлар минем өчен барыбер якынрак. Ни өчен? Анда бөтен нәрсә теге көтелмәгәнчә гади бара, шундый рәхәт бара. Кешенең нәрсә бар күңелендә. Оялып та тормый, сикереп төшеп бии, гармунга бии, болай бии, сикереп чыгып җырлый, әйме. Ә хәзер, ә хәзер инде ул, ә, мине чакырган, тамадалар бар, әнә эшләсеннәр димә, әллә яхшы түгел димә. Менә Торып кына утыра инде, карап белән эшләмичә. Хәзер Миңа бары- гына тимәсәләр ярый иде. Юк, бар аның активный кунаклары да, әмма ләкин элеккеге туйлар миңа Җырлаучылар калса- әз инде. Әйе, элек- Җанлырак, Ай, җанлы иде. Җылырак һәм Җанлы. тагын теге сүз искә төшә, душевныйрак иде. Душевный, әйе. Рафаэль сырын тотып тора. Нишләргә, Рафаэль? Өстенә Әйе. сибәргә сыр. Әйе. Сибик инде. Өстенә сиб. Ул өйдә шулай карап, ул теге бәрәңгесен пешергәндә дә сорап кына пешерәм Рафаэль, әле. әйе. Хатын нишләргә әле монда? Я, сыр. Сыр, сырны куябыз. Сырны салабыз. Сибәбез. Артык күп. Артык. Яр булсын. Түк-түк ул хәле калын килә. Юк, менә ир-атның нигә ризыгы тәмле була? Чөнки ир-ат ул Әйе. экономияләми, ул сала, хатын-кыз ул ничек пешереп салар. Ә ир-ат пешерсә бик сирәк пешерә, ләкин бөтенесен мулдан пешерә, шуңа тәмле чыга. Әйе, әйе. Шуңа тыңлама син, сал әйдә, сыр нормально. Нормально. Әйбәт булсын. Сеңсен. Алып пешсен. Тәмле була. Аның тозы Ә үзе ул, әнә әз генә сыр салган. Калдырыйм сиңа бераз. Калдырыйкмы? Калдырыйкмы? Артык күп китсә, әзрәк салыйм Әйдә. инде. Ярыймы? Әйе, безнең Хәзер хатын-кыз ул мин теге артык азык. Хатын-кыз прагматичный ул. Әйе, әзерләгәндә әйбер артык калырга тиеш Әйе. түгел дигән ни белән пешерәбез без. Озатыйкмы инде моны? Озатыгыз, әйдә, бисмилла итеп. Бисмилла. Тозларын салдыгызмы бөтен нәрсәне? Все, тозлары нормально инде. Аның сыры тозлы иде. Так. Якынча бер 20 минут. Әйе. 10 минут. 20 минут булсын, әйдә. 20 минут булсын. Булат, әйдә, энекәш. Булсын да матур иттереп. Озатыйк без аны. Бусы да шулай. Так, монысы Бусы да- да бер 10-15 минут. Монысы да әзерме? 15-15 минут. Аха, без бу 20 булса да зыянны булмый инде. Буны башка җиргә шулай куя. Син үзеңә кирәк буламы, Рафаэль? Юк, минем булды. Дуслар, Әле бөтен салат нәрсә ясыйсың озатылды. Инде тиздән, бик тиздән без әлеге ризыкларны ашап Хәзер- карап дегустация. О! Рафаэль, два в одном булды. Менә хәзер Эшнең миңа зурысы хәзер- бетте. Миңа хәзер инде ботка пешерергә вәгъдә бирдем бит инде мин Так, сезгә. ботка өчен. Тагын алабыз без Кукмара. Кукмара кәстрүлләрен. Кукмара. Күрәсезме, логотип бар. Мин һаман логотипка игътибар итәм. Сезнең менә бу Безнең кабында инде. бу ирне беләсезме? Сул якта бастыручы. Ул нәрсәдер эшләмәк кирәк, мин аны аңламыйм нәрсә эшләгәнен. Эшләмәкче Кирәкмәс була. булган. Бабай, букет әзерлидер ул. Букет әзерли була. Рафаэль әйтә әле нәрсә пешерәсең? Мин инде Рафаэль абый нәрсә пешерә? запеканка пешеп чыккач, әйтәм, өстенә бераз сибәргә булыр сиңа. А, юк, Рафаэль абый, әйдәгез болай эшлик. Витамин. Без өстенә сибүен сибәрбез әле, нимә булмаса. Әйе. Кирәк Син бар әле. букет иттереп утыртып куярсың, ул шума торак бу. Рафаэль абый, безгә берәр төрле салат ясап күрсәтегез сез. Салат ясарга инде. Әйе, хәзер шаккаттырыгыз әле безнең салат белән дә. Болай гына булмас ул. Я, Рафаэль абый, мин инде беләм, сез турый торыгыз. Мин турарга бер савыт алып бирим әле. Ә, әйе, яхшы булыр. Савыт әйбәт булыр. Менә шунда куй. Сез бала чактан очучы булырга хыялланган Әйе. егет бит. Бу иң беренче хыялым, әйе. Королев анда Гагарин. Чөнки без менә сугыш чоры бала, сугыштан соңгы чор балалар. Витаев. Инде сугыш темалары темасына күп кинолар карап, менә гел очучы буласы килгән инде. Иптәш малай Наил белән әллә инде канатлар ясап. Әйе. Әллә инде канатлар ясап теге сарай башларына сикереп. Икар кебек инде. Менә, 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 менә. Но Теге әллә ни имгәнергә туры килмәде, но җыгылгалыйдыр инде, салама сикерәдер инде. Саламга, кыш көне карга. Әйе, кыш көне карга. Аннары авиамодельләр ясый башладык. Казанга язып, аннан теге безгә ниләр җибәрә башладылар, теге авиамодельнең конструкцияләрен, ниләрен, шуларны җыеп. Аннары Ә берәр очырган булдымы берәр самолет шулай иттереп? Әйе, вертолетлар, пропеллерлар ясыйдыр инде, алар җибәрә теге, әллә ни кыен, авыр булмаган әйберләр бит инде. Аннары соң сигезне бетергәч киттек, икәү кулга-кул тотынып военкоматка. Безнең очучы буласы килә ди, без военкомга кердек тә. Теге, урысча беләсезме ди, без урысча белмибез дибез инде. Башта инде урысча өйрәнегез, унынчы классны бетерегез. Аннан соң килерсез, ди, хәрби училищега җибәрербез, диделәр. Шуннан? Әйе, унынчы классны бетергәч, хыяллар үзгәреп китте бит, малай. Бер дә очучы буласы килми. Спортчы буласы килә башлады. Очучы булыр өчен бик каты спорт белән шөгыльләнгәннәр дә. Әйе, бу теләк очучыдан спортсменга әверелгән. Әйе. Шуннан? Шуннан спортчы булып китте. Әле бала чагында әле теге рәссамчы да буласы килгән. Ясыйсыңмы? Рәсем, әйе, рәсемне юк, хәер, ясамыйм. Яшь чагында күп ясый идем. Колхозда художник-оформитель булып эшләргә дә туры килде даже. Менә сиңа бу кул киң. Киң про. Әйе. Әйе. Күп кырлы талант иярми, киң кырлы талант иярми. Ягъни инде ул мавыгу, мавыгу. Мавыгу. Ну, мавыгу да бит әле ул профессиональ дәрәҗәдә булса. Мавыгу. Бик яхшы, бик уңай күренеш дип әйтик без аны. Мавыгу. Ә Динә, кечкенә Динә балачактан абыйлары белән сугышып, Тәмәке рогаткадан атып, уйнап үскән. Тәмәке тартып. Ә, ә, ансыз да булганмыни? Булган ахыры. Ара син аны. Ну, малайлар да ияргән инде ул. Әйе, мин абыйлар белән үстем. Асын сөйләмәскәдер инде. Сөйләргә инде, нишләп сөйләмәскә, монда бөтен нәрсә төшереп тора. Абыйлар. Бер сөйли башлач. Әйе. Абыйлар теге сигарет тартырга өйрәнәләр. Ну, берсе дүрттә. Абыйлар миннән зуррак, мин әле мәктәптә укымыйм да. Шул хәл исемдә инде ул. Берсе дүрттә, берсе биштә укыгандыр инде. Хәзер абыйларга әйтәм. Әйе. Ярамый. Нидән? Алабута үләннәрдән нитәләр. Терәләр дә болар хәзер тәмәке тартырга өйрәнәләр. Хәзер әнигә әйтәм, әтигә әйтәм дим боларга. Абыйлар әйтә, менә кечкенә абый белән ни идек без, зур абый алай түгел иде. Кечкенә абый, менә син дә тартып кара әле, абый, шундый әйбәт, ди, менә шундый тәмле ул, бер генә тарт, ди. Мин кабып карадым да шуны. Әһә, электе, кыз, беттең, әнигә әйтәбез, тәмәке тартасың. А, сине дә шулай итеп шантажларга. Менә шулай итеп ул минем гомердә исемә кереп калды. Ну, әниләр, конечно, белде инде бу турыда. Конечно, инде белмичә. Тотып ярдылар барыбызны да, үткү чыгарга мужик диеп ич. Шуннан төшеп калды әле. Шуннан Бу абыйның исеме ничек? Абый, Рәфәгать абый белән. Ну, Рәфәгать абый. Ай-ай, җаның юк икән синең бит. Без чыннан да теге, әйе, без теге абыйлар белән, мин бит абыйлар белән үскән. Рафаэль апалар белән үстем. Класста ниндирәк кыз идең? Шустрый идеңме? Мин комсорг идем. Бу атаман, атаман. Рафаэль мине Атаман. белми иде. Ул минем балачакны белми. Мин ни комсорг идем, староста идем класста. Активист идем инде, активист идем. Һәм инде бик, бик мәктәптә шигырьләр сөйләргә яраткан икән. Анысын ярата. Динә. Әйе. Фамилиясе ничек? Кыз фамилиясе? Садретдинова. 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 Ә берәр матур шигырь. Үзе Шундый яза. момент җитте хәзер, лирика. Үзе яза. Бер әйе, Кабак үзе, пешә. үзе дә яза бит әле ул Кабак пешә. шигырьләрне автор, башкаручы. Менә әнигә багышлаган шигыремне әйтим әле. Әмир Мин бераз кысып моны. Төшләремдә сине күрдем, әни. Иркәләдең, мине назладың. Балам диеп кыстың күкрәгеңә, йомшак чәчләремнән сыйпадың. Аннан соң сүзсез тынлап калдың. Ничек диеп, балам, тормышың? Бәхетлеме син җир йөзендә? Үкенерлек түгелме, кызым, язмышың? Мин бәхетле, әнкәй, бик бәхетле, бәхетлерәк миннән кем дә юк. Тик шулай да, әнкәй, синнән башка тормышымда ямь дә, нур да юк. Сине чакырып суздым кулларымны, син нишләптер миңа дәшмәдең. Шул чагында кинәт нидер булды, тамды синең кайнар яшьләрең. Чү, әнкәем, түкмә яшьләреңне. Мин бит балаң, әнкәй синеке. Ә син үзең, газиз әнием минем. Минеке тик, бары минеке. Үзем Ай-яй! Кайчан язылды бу шигырь юллар? Әниемә язылган иде. Безнең редакторлар җылап бетте монда. Әйе, менә әнигә багышлап. Традицияләргә багышлап язам инде, шулай язам. Башка Ул ничек языла ул менә шигырь язу процессы менә? Менә бу Аны бит махсус язып булмый. Махсус язып булмый. Беркайчан. Мин язып караган бар, мин мин дә шундый бик шагыйрь буласы килә. Язып карадым, юк инде менә. Әйе, ничегрәк? Ул күңелдән чыгарга тиеш. Ул чын мәгънәсендә шулай. Ул менә мин әнине төшемдә күреп уяндым да, менә ул шигъри юл булып инде ак битләргә төште. Аха. Ә, китап Китап юк, китап чыгарган юк. Нишләп инде? Неужели истә юк бит ай аннан түгел. Ул бөтен кеше чыгара, мин чыгардым дигән сүз түгел, теге модага ияреп, ул бер мода булып алды бит ул китап чыгару. Бәлки дөрестәк димдер. Булып алды. Ә, мин әйтәм, киләчәк буыннар өчен балалар, оныклар, оныкчыклар киләчәктә. Менә бит әле безнең Динә әбинең китабы дип. Ул Юк, ул бәлки теге мин аны бер мирас булып калыр иде. Чын шигырьләр итеп бәлки кабул итмәгәндермен үзем өчен. Сүз тезмәләр итеп. Менә шуңа күрә генә ул теге шундый Ярар ул профессионалларга алмасын. Булат моны истә тотарга инде. Әйе, кирәк. Кирәк моны эшләргә кирәк. Менә теге диск альбомнар, җырлар э, булган кебек. Рафаэль абый, дөрес бит инде? Әйе, әйе, әйе. Син бит инде ир-ат кеше бит инде. Давай, үзем спонсор булам. О, Булат, что ли, Йо, йо, менә Рафаэль абый, спонсор булам. Китап чыгар да. Я, Динә апа, менә нәрсәсе бар Динә апаның бер минус ягы дип әйтик инде. Э, эшләгәндә сөйләшми, сөйләшкәндә эшләми. Ике эшне бер юлы башкармый. Чын дөрес, чын дөрес. Икегездә шул инде менә, икегездә күренеп тора. Әйе, я эшләсә, эш туктап кала, я сөйләргә, я эшләргә кирәк. Монда да миңа әйтәләр, Булат, Я эшлибез генә, я сөйләшәбез генә. Шуңа әйдә башта эшлик, аннан соң сөйләшик. Мин э, күреп торам, дегене без пешермәдек. Ә Дегене әйе. Бу нинди ысул бу? Кем ысулы бу? Әби өйрәткәнме, әни өйрәткән ысулмы? Ботка пешерү. Мин кабак белән тәүге тапкыр пешерәм болай. Әйме, пешергәнем юк. Мин э, алдан да әйттем кабак. Кабак бу гомумән безнең өйдә бик сирәк кулланыла. Кабачкины яратып пешерәм, ә менә кабак нишләптер белмим. Кабачки теге таш кабагы. Таш кабак инде. Ошаң ашаган бит инде бераз. Ошаган, әмма ләкин алар икесе ике төрле нәрсә барыбер дә. Ни. Менә бу Арттырыйк. Менә миңа моны Түбән Новгородта бер апа өйрәткән иде. Ботканы пешергәндә һәрвакытта да, мин хәзер анардан өйрәнеп кайттым, инде үзем дә бер 20 елдан артык гел шулай пешерәм. Ботка пешерә алдыннан мин һәрвакытта да чуенга май салам, майга ни, суган һәм кишер кыздырам. Ботка мине ярманы салып шунда майда кыздырып алам әле. Үзем кыздырам прямо. Кыздырам, маенда кыздырам. Әйе, әйе, башта әле. Шуннан соң гына мин анырга салам кипяток. Аннан соң гына сөт салам. И бик тәмле була. Монда башка төрле бар. Овощной булмагач, инде монда суган да кишер дә салынмады. Монда кабак баллы була бит инде. Әйе. Менә шундый су. Монда җимеш булачак. Монда җимеш булачак. Аннары сөт салырбыз. Ансы инде бөтенләй башка төрле нәрсә була. Сөт или кирәк. Бөтенләй башка тарих. Да, ансы инде ни. Ит белән ашый торган булмый ул. Әлеге дә баягы Рафаэльнең бәрәңгесе, итле бәрәңгесе белән. Соңгы вакытта бик күп популяр бит инде вегетарианлык дип әйтик, синең карашың ничек ул вегетарианлыкка? Ну, ул балык ашамыйсың инде. Юк, андый кешеләргә ни түгел инде. Ул һәркемнең үз организмы ничек тели шулай эшли дигәндәй. Шуңа күрә теге һәр организм үзенә күрә бер шәхси машина. Шуңа күрә әйтеп булмый, аларны теге без кырыйдан карап әйтә алмыйбыз, болар начар, болар яхшы дип. Күңеле тели икән, шулай әйтә. Но, минемчә, физик эш белән шөгыльләнгәндә ит ашамыйча да һич мөмкин Булмый. Әйе. Шуңа күрә Динә апа, сез ничек Мин конфет ашамыйча тора алам, ит ашалмыйча тора алмыйм. Ит яратам, ит яратам мин, яратам. Балалар, кызлар, шулай. Без бөтенебез ит ашыйбыз. Ит ашыйбыз, ит ашыйбыз. Теге кызыл ит тутырып ашыйбыз дигән сүз түгел, теге тәмле иттереп, кыздырып, нитеп, ит ашыйбыз. Артыгын түгел инде, ләкин Ну, ит итсез тора алмыйбыз, итсез тора алмыйбыз. Башка соравым юк алайса, дип бу иткә кагылышлы. Дуслар, безнең инде эш бетте диярлек. Э, безнең бүгенге тапшыруыбызның резидентлары өлгер булдылар. Күп сөйләшсәләр дә, күп эшләделәр шул ук вакытта. Э, барысын да вакытында әзерләп бетерде диярлек. Хәзер инде без ясыйбыз сервировка. Пешкән ризыкларны өстәлгә чыгарып куябыз матур иттереп. Һәм Сезне озатабыз да чакырабыз экспертыбызны. Эксперт нәрсә әйткәннәрен барысын да күрерсез, ишетерсез тәмле көрәштә берникадәр рекламадан соң. Рекламага күчкәнче әйтик әле тагын бер кат үзебезнең чиксез рәхмәтләребезне тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятенә. Чөнки нәкъ менә ул спонсорыбыз әлеге табаларны, кәчтрүлләрне безгә тәкъдим итте. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны интернет-кибет аша да алырга мөмкин. Һәм тагын игътибар итегез, һәр Кукмара савыт-сабасын алганда аның астында фирменный Кукмара дигән логотип бар. Бу бик мөһим, бары тик сыйфатлы савыт-саба гына алыгыз. Спонсорыбызга зур рәхмәт! Дуслар, ниһаять, дегустация ясар вакыт килеп җитте һәм бездә кунакта Тәмле булсын рестораннар челтәре хуҗабикәсе, рестораторы, бик матур, бик мөлаем, бик тырыш, бик уңган Резда апа Хөсәенова. Резда апа, хәерле көннәр, чын күңелдән шатмыз сезне үзебездә, безнең менә аш-су бүлмәсендә күрергә. Бу минем хыялым иде, чын дөрес әйткәндә. Белгеч дип сезне чакырырга. Әйе, Булат, бик зур рәхмәт менә шундый тапшыруыгызга чакырган өчен иң беренчедән. Икенчедән инде менә мин ике төрле ризыкны күрәм. Әйе. Бүген инде кабак ризыгы әзерләдек дип Шулай. әйттегез. Монда шулай Тырыштылар, әзерләштеләр Әйе, инде. тырышканнар, әзерләгәннәр. Шундый менә карап күрә бер торышка. запеканка. Әйе, запеканка шундый матур, алтынсу төскә кергәннәр. Риза апа, сезгә кабак карарга кирәк. Әйе, бисмилла рахман рахим. Иң беренче Кабып карыйсың, ул инде порционный. Ярар, болай, әйе, монысын да алыйк әле болай иттереп, аннары соң берәр. Бер кырына шуны, бер кырына менә бу запеканканы. Әйе, әз генә алыйм әле мин. Запеканканы да аласыз. Әйе, әйе, бисмилла рахман рахим. Үзегезчә ничегрәк? Бик, бик, бик тырышканнар, бик Тырыштылар инде, Әйе. күңел җылысын салдылар Әйе, инде әйе. ризыкка. Менә бик җиңел киселде. Кабагы пешкән, күренеп тора. Аерым пешерделәр бит башта. Ә, шулаймы? Менә ничек икән. Технологиясе силе китсә, итен аерым башта кыздырдылар. Аннан соң кабак белән бәрәңгесен аерым. Менә кабак карагыз, пешкәнме? Әйе, бисмилла Пешкән рахман булырга рахим. тиеш. Итен дә кабап карарга кирәк. Тозы Бик җитәме, тәмле. җитмиме хәзер? Моның өстенә каймак. Каймак катыш майонез. Һәм инде, әлбәттә, без татарларда яраткан сыр. Сырсыз нәрсә инде. Без татарлар сыр яратабыз, сыр уып, өстенә салдык та. Бик тәмле була. Бик тәмле. Итенең тозы да җитә. Артык түгелме? Әйе, артык та түгел. Майонезы да бик күп түгел. Майонез күп булмасын өчен каймак белән бутады инде шуңа. Әйе, менә шуңа күрә мин аны каймак дип сразу әйттем. Э, шуңа мин аны күрәм. Э, каймак ул майонезы аның өстә кала, каймак ул эреп аска төшә. Әйе, бездә бездә әйе, бездә шулай ук э, менә эштә дә, ресторанда да шулай ук әзерлибез. Бик тәмле. Алла бирса, бу ризыкны әле мин үземнең ресторанга менюга да куярмын. Менә бит, менә бит. Без инде суп-пюре ясыйбыз. Вуаля дигән. Әйе, әйе, суп-пюре ясыйбыз. Салатын да кабып карагыз, салаты җитеш булганмы дип. Салат, салат инде. Кыяр, помидор. Әйе, бик тәмле. Кыяр, помидор, Салаты да бик тәмле. Кыз татлы борыч дибез без аны, болгарский. Әйе, бик тырышканнар. Димәк, әйбәт. Әйе, әйбәт. Э, суганын гына әзрәк кенә менә барыбер бит инде безнең Ваграк э, калган. яшьләр, э, яшьләр дип әйтим, кеше янында сөйләшкән вакытта авыздан суган исе килмәс өчен, менә тамашачыларыма да әйтеп үтәм. Суганны салатка салган вакытта әз генә кайнар су коеп торырга кирәк. Ул вакытта аның әчесе бетә һәм исе чыкмый. Әйе. Ва! Менә монда э, суган исе бәреп тора. Киңәшләре дип язып куябыз, яме? Әйе. Менә монысы шулай. Я, Резеда апа, инде менә икенче икенче резидентның да ризыкларын ашап карарга кирәк. Әйе, бу артист безнең бик тырышкан. Булдырганмы? Әйе, булдырган, чын күңелдән булдырган. Монда менә салаты, чөгендер салаты. Әйе, чөгендер салаты. Чөгендер салаты бераз уксус белән шунда. Нәрсәдер пешкән, әй, пешкән чөгендер. Кап-кара Чөгендер салатын кабып карамасам да, матур иттереп уганнар, бик сыек май белән май салганнар ахры сыек май монда әйеме? Әйе, сыек май салганнар. Һәм бераз гына уксус та. Сизелер микән уксус кап-кара? Уксусмы, уксусны чөгендергә. Кап-кара. Салалармы ул чөгендергә уксусны? Дөрес эшләде микән ул? Сез менә ничегрәк? Киңәш. Чөгендергә, чөгендергә инде без уксусны салмыйбыз. Чөгендергә без салабыз э, кара җимеш, э, вак җимеш. Сарымсак? Э, сарымсак өстибез. Ә сарымсак салалар ул, дөресме? Сарымсак менә Сез нишләр идегез менә сарымсак? Сарымсакны Сирәк куллануга каршы. Сарымсакны Әлбәттә инде, сарымсакны кулланырга кирәк, ул безнең организмыбызга кирәк. Ә менә конкрет случай, бу әлеге Конкрет, очракта. конкрет очракта, әгәр берәр җиргә барасыгыз булмаса, Салыгыз. берәр кеше белән аралаша, аралашмасагыз, ул вакытта салып, әзерләп ашарга мөмкин. Я, бу очракта ничегрәк салат хәзер инде? Бу очракта бик тәмле. Уксус та шундый әчкелтем-төчкелтем тәмнәрне биреп тора. Бозмаган? Әйе, бозмаган. Менә әле бу артистлардан миңа да өйрәнергә кирәк. О, ха, ха. Риза апа, менә хәзер кисеп карап, бер авыз итеп карагыз бу итне. Ите менә безнең Тотып тор әле. безнең безнең духовка дигән мичтә һәр кеше ияләшә бит үзенең өендәге Әйе, миченә. әйе, әйе. Безнең мич бәлкем аның өчен җайсызрак булгандыр, белмим, пешеп чыккан микән. Ну, шулай да пешкәнгә ошаган кебегрәк. Үзенә күрә бер соус та ясап карадым, соусы да тотты инде ул аны. Бик тәмле. Эй, Риза апа, гел Әйе. мактый да мактый инде. Бик тәмле. Ну, менә бит инде сезнең шундый тәмле көрәш дигән. Бер бәйләнерлек Әйе, җире юк. әйе, бәйләнер җирлек юк. Менә әгәр инде аның бизәлешенә килсәк, Әйе. менә бик матур. Бу безнең Бу гөлҗимеш. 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 Әйе, гөлҗимеш, клюква. Матур, әйе. Әйе, аны шундый матур иттереп петрушкалар белән, яфраклар белән ясап куйганнар. Кырыенда салат шундый матур. Барысы да. Сезне тыңласаң, эреп кенә китәсең, Риза апа. Итне, итне ашаган вакытта яшелчә белән, шундый яшелчәләр белән ашарга Карап. кушалар. Әйе. Бик матур Дөрес бизәлеше, бик матур. Аннары савытларыгыз да бик матур. Әй, рәхмәт. Әйе, ашыйсы килеп тора. Дөге. Дөге. Дөге боткасы дидем Дөге, мин. дөге, Дөге дөге боткасы боткасы, әйе. Кабак белән. Әйе, кабак белән. Технологиясе бик кызык булды аның. Дөгене пешерделәрдер инде, әмма. Юк, алай түгел, башта салдылар май. Майга, майга салдылар кабак белән дөгене. Икесен бергә болгаттылар. Башта майда, майда кыздырып алдылар да, аннан соң гына су салып пешерделәр. Пешереп бетерделәр. Әйе, пешереп бетерделәр. Мин инде моны бу технологияне өйрәнгән идем. Түбән Новгород якларыннан өйрәнеп кайткан идем дип алып карыйк әле. Пешкән булырга тиеш. Катыракмы? Юк, пешкән. Каты түгел. Пешкән, шуның кадәр оригинальный. Кызык булган. Әйе, шундый матур иттереп салып куйганнар. Аны башта бик шундый матур савытыгыз бар икән салып куя торган. Риза апа. Ярар, булды хәзер. Әйе. Мактыйсыз да мактыйсыз, Әйе. Риза апа, инде болай эшлик. Хәзер сез эксперт буларак сезгә ничә чыгарырга кирәк? Кайсыдыр беренче урын, кайсыдыр кимчелеге бармы, юкмы, монысына өстенлек, монысына өстенлек, киресенчә. Яисә инде, ну, чынлап та, әгәр дә менә сезнең сүзне тыңлап торгач, монда тигезлек билгесе ничә куябыз икән, шулай дип әйтегез, я. Сезнең, сезнең нәтиҗә, сезнең вердикт. Мин инде бу ике ризык әзерләнгән ризыкларны моның нәрсәседер җитми, монсы җитми дип әйтә алмыйм. Бөтенесе чын күңелдән, күңелеңне биреп эшләнелгән монда. Фантазия бар монда. Бик оста артистлар болар. Әйе. Мин инде әйтим, менә анда безнең Рафаэль Латыпов иде, монда Динә Латыпова. Шулаймыни? Әйе. Безнең якташларыбыз. Безнең якташларыгыз әле. Әйе. Хәзер әйтсәк тә була инде. Әйе, менә. Димәк, ничья бүген? Әйе, ничья, ничья. Начар сүзне әйтеп булмый. Яхшы. Ризык бик матур әзерләнгән, матур иттереп табынга бирелгән. Мин инде искәртәм безнең тамашачыларыбызга, бездә бүген белгеч ролендә легендар Резеда апа Хөсәенова. Әйтергә кирәк, тәмле булсын рестораннар челтәренең рестораторы, хуҗабикәсе, Китап хуҗасы, хуҗасы, китап хуҗасы. Китап хуҗасы. Килегез әлеге ресторанга, инде адресларын да әйтсәк. Безнең банкетный заллар инде Осиново бистәсендә, Гагарин урамында һәм инде Шмидта 34. Тәмле Казанда. булсын, Казанда. Тәмле Килегез. булсын, рәхим итегез. Никахлар үткәрәбез, матур иттереп ашлар үткәрәбез, Аллага шөкер, матур туй мәҗлесләр Без килсәк тә үткәрәбез. ярыймы? Килегез. Алла бирсен. Әйе, тәмле ризыкларыбыз белән менә без инде кабактан пюре ясыйбыз, аш шундый тәмле пешерәбез һәрвакыт. Килегез. Кабак ашарга барабыз, Әйе. Резеда апага. Резеда апа, бик зур рәхмәт килүегез өчен. Әле тагын үзебездә күрербез дип ышанып калабыз. Инде ниһаять безнең бүгенге тапшыруыбызның геройлары әзер үзләре турында нәрсәдер ишетергә. Дөресрәге, үзләренең ризыклары турында. Килде Резеда апа. Резеда апа Хөсәенова. Әйтте бөтен нәрсәләрен дип әйтик, сүзләрен. Каты әйтте. Салатларын кабып карады. Барысы да үз урында, барысы да тиешенчә ясалган, свежий. Монда да чөгендергә уксус салынмый ди. Ләкин кабып карагач, кара әле, булган бит бу, бу бит үзенә күрә бер әчкелтем тәм биреп тора ди. Бәйләнерлек урын тапмады. Салатлар буенча бәйләнә, бәйләнә алмады да, түләмәде дә. Карады, менә барысы да урында ди. Чөнки юк иде җирлек. Икенче ризык менә кабып карап башлады менә бу ризыктан. Кабып карады, карады, карады кабаклар белән дип. Шуның хәтле ошатты ки, хәтта үзебезнең ресторанга кертәчәкбез менә мондый рецептны. Яхшы. Йо, чынлап әйтәм, мин монда берни арттырусыз, әле бу тапшыруны караганда күрерсез аның сөйләгәннәрен. Э, без дә ясыйбыз дип э, пюре ди боламык, э, ни белән кабак белән. Рецепт та безнең бар ди ул нидә менюда. Һәм менә бу рецептны да үзебезнең менюга кертәчәкбез ди. Рафаэль абый, бу бит инде Без бик шат. Аның ресторанда синең Бу безнең икебезнең, бу безнең икебезнең. Хәзер җырлап Монда бирмәсен әйләнеп. Аннан соң кабып карады әлеге ризыкны. Шулай ук бик ошатты әз менә бу сервировканы, матур итеп әзерләнгән ди. Монда гөлҗимешләр куелган, петрушкалар бизәлгән, салат, ит ашаганда салат булып тору да бик әйбәт ди. Гел мактады да мактады инде. Мин уйлаган идем, бәйләнер бер берәр җиргә. Юк, соң шунда бәйләнү. Итен дә кабып карады, барысы да пешкән, урынында, матур ителгән. Һәм менә бу технологияне сөйләп күрсәткән иң башта майда кыздырып кирәк дип. Дип, әле шаккатты, шулай ук. Менә бит. Риза абзый, шуңа күрә сез аны шаккаттырдыгыз, аның мәхәббәтен яуладыгыз. Шуңа ул мин ди монда бернинди кимчелек таба алмыйм берсе буенча да ди. Икесе дә, димәк, ничья, димәк, мәхәббәт һәм сезнең дус тату гаилә җиңде. Мин инде әйткәч, Рафаэль һәм Дина Латыйповлар иде монда дигәч, кара әле, минем якташлар икән бит дип сөенде, әле ярый э, бер сүз дә әйтмәгәнмен ди. Менә шундыйрак бик э, ягымлы, бик мәрхәмәтле, Рәхмәт, рәхмәт. казыя булып чыкты безнең Резеда апабыз. Рәхмәт җылы сүзегезгә. Шуңа сезнең икегезгә дә безнең спонсорыбыздан бүләкләребез бар. Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән без әлбәттә инде башлыйк. Э, аш-су бүлмәсендә хуҗабикәдән. Рафаэль абыйңнан башласаң да була әле, Юк, хәзер ул юк, төшерә башлый. юк, юк. Я Рафаэль абыйга зуррагын бирәм бит мин аның. Менә бу исерткеч табалар Рафаэль абый. Мин инде хәзер беләм. Бик зур рәхмәт. Сез 8 мартка бәрәңге генә түгел, ә кабаклы, бәрәңгеле, итле, сырлы запеканка ясыйсыз, яме? Ура, бакчага кабак утыртмыйча булмый инде. Әйе. Әйе, болай булгач. Бер кабак булса да үстерергә тиешсез, бер елга бер кабак. Э, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, катнашканыгыз өчен, кызыклы рецептларыгыз өчен. Инде бүген дә саубуллашабыз. Э, бу бүләкләр сезнеке. Әле мин тыңлаучыларыбызга әйтим, әгәр дә сез теге яки бу сәбәп аркасында күреп өлгермәгән булсагыз безнең рецептларны, аларны сез укый алачаксыз Ирек мәйданы газетасыннан. Я, бармы тамашачыларга сезнең теләкләрегез? Әйе, тамашачыларга һәм менә хуҗаларның барысына да рәхмәт әйтәсебез килә. Тим ТВ каналын бик яратып карыйбыз. Э, барыгызны да яратабыз. Һаман да эшләп тора. Шуңа күрә исәнлек, саулык, һаман да бергә булыйк, бергә калыйк. Чакырган өчен бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, әйе. Үзегезгә килгән өчен рәхмәт. Очрашырбыз э, сезнең белән ТМ ТВ телеканалында. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне ТМ ТВ телеканалыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Зур рәхмәт.